Безне ислам динендә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, сөйләсәк тә сөйләп бетерә алмаслык рәхмәтләрендә яшәткән, безенә, безне үзенә тура юлдан алып барган, күңелләребезне иман нуры белән нурландырган, иң гүзәл күркәм исемнәргә ия булган Аллаһы Раббымызга мең-мең шөкераналарыбыз, мактау-олуглауларыбыз булсын. Һәм дә йир йөзенә рәхмәт өчен күндерелгән Аллаһы Тәгалә илчесе, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түребездән чыккан хәер-дога-сәламнәребезне Аллаһы ирештереп торса иде. Аллаһым, барыбызның да шушында килүләребезне хәерле кылып, ахыргы сулышларыбызга кадәр без генә түгел, балаларыбыз, оныкларыбыз, кыямәткә хәтлем булачак нәселләребезнең шушы юлда аяк эзләренең дәвамлы булуын насыйплардан әйләсә иде. Бүгенге көн берничә сүз әйтеп үтәсем килә. Нәрсә турасында? Инде Аллаһы Субханаһу ва Тәгалә сезне, безне шушы дөньяга кыска гына вакытка Аңа гына гыйбадәт кылыр өчен, аны гына бөекләр өчен яратты. Дөрес, кызганычка каршы дип әйтсәк тә хата булмас. Безгә мөселман буларак бүләк итеп бирелгән Дин, нур һәм пәйгамбәребездән кешелек дөньясына калдырылган бөек бүләге Коръән, сөннәтне кызганычка каршы без калдырдык. Калдырдык. Ни өчен дигән вакытта, менә шушы дөнья өчен. Кызганычка каршы барыбыз да шушы дөньяга бирелдек. Безнең өчен дөнья мөһимрәк. Дөнья мөһимрәк. Дә онытканда бер Коръәнне ачып карыйбыз, хәдисләрне укып карыйбыз, онытканда бер үзенә күрә теге лекцияләр дибез, нәсихәтләр тыңлыйбыз, но ләкин инде көндәлеккә гадәтләнә алмыйбыз. Көндә-көндә әз генә булса да укулар юк. Әз генә булса да бер нәрсәне ишетәсе килә дип ишетәсебез, ишеткәнебез юк. Ишеткәнебез юк. Дөрес, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көн менә шушында утырган сез бездән дә бәхетле кеше юк. Чөнки тарихыбызны, әгәр дә кем олырак яшьтәгеләр белә, сөбханалла, шушы ил халкын Ничә миллион, ничә йөз миллион, әйтәек инде, халыкны, СССР халкын динсез итәргә тырышып карадылар, дин белән көрәштеләр, Аллаһы юк дип Аллаһыны юк итәргә тырышып карадылар, ләкин инде шуның аркасында кызганычка каршы ни күпме халык динсез, имансыз, көферлектә дөньядан киттеләр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы динебезне кайтарды. Аллаһы Коръәнебезне кайтарды. Аллаһы кыйблабызны кайтарды. Әлхәмдүлилләһ, күпләр мәчеткә йөри башлап, намаз укырга өйрәнеп, әлхәмдүлилләһ, иман белән диндә дөньядан үттеләр. Аны әйткәнем дә бар, безгә хәтлем ничә буын Бер генә мәртәбә булса да сәҗдә кылмыйча, бер генә мәртәбә булса да тәүбә итмичә, бер генә көн булса да ураза тотмыйча, Аллаһы биргәнгә бер генә мәртәбә булса да шөкер итмичә дөньядан үттеләр. Менә Аллаһы дөресен әйткәндә, мин үзем шуны уйлап куямын. Беренче Аллаһы динебезне кайтару, дингә иркенлек бирү, динне, иманыбызны кайтаруы, кыйблабызны кайтаруы, кайтарганы өчен мин уйлыймын, беренче кабер эчендә ятканнар, аталарыбыз, олаталарыбыз, бабаларыбыз шөкер иткәндер, шатлангандыр. Чөнки менә шушы дин, әйтәйек, шушы 90 нчы елларда дөресен әйтәйек, Дога кылырдай кешеләр калмаган иде. Мәчетләребездә бер ун-унбиш кеше утыра иде. Ун-унбиш кеше, булса 20 кеше булгандыр. Калганы берсе дә инде шул 20 кеше дә бит бара-бара динебез ана шушы дәүләтнең мөнәсәбәте эше шундый барган булса, Аллаһы динебезне кайтармаган булса, мин белмимен, бүген менә шушы мәчет бәлкем булмастыр да иде. Булган хәлдә дә мәчеттә бер рәт кеше булмас иде. Әнә шуңа да мин инде әйтәсем килә, беренче әнә шушы кабердә ятканнар сөенгәндер, чөнки аларга дога бара башлады. Аларга дога бара башлады. Әнә шуңа да без менә шушы без менә шушында утырганнар, әлхәмдүлилләһ, менә 100 кеше утырабыз икән, уже бүгенге көн 100 кеше дога кыла белә, үзенең 100 әйтәйек, әти-әнисе булса, ата-бабасы булган булса, менә ничә 100 кеше уже догада. Әнә шуңа шөкер итәргә кирәк, шуңа шөкер итәргә кирәк. Шуңа да баягы әйткәнебез шикелле динебезгә кайтырга кирәк. Динебезгә кайтырга кирәк, Коръәнгә кайтырга кирәк. Коръәнгә ныклап ябешергә кирәк. Коръәнне укырга кирәк, Коръәнне ятларга кирәк. Аның мәгънәләре турасында уйларга кирәк. Аны аңларга тырышырга кирәк һәм шуңа ярашлы итеп, әлбәттә, барыбыз да тормышыбызны алып барырга кирәк. Чөнки менә шушы хәлдә яшәвебез төрле булган фетнәләрдән коткаручы. Төрле фетнәләр барлыкка килә. Нәрсәдән? Әнә шушы динебезне белмәгән, гыйлем юклыктан, динне аңламаганлыктан, динне үзенчә аңлаганлыгы аркасында. Ә инде дөрес итеп динне аңласа, кешедә фантазия дигән нәрсә булмый. Ә динне аңламый икән, аның фантазия үзенчә ата-бабалар дигән сүзне куллана башлый. Коръән дими, сөннәт дими, пәйгамбәребез дими, ата-бабаларыбыз дигән сүзне сөйли башлыйбыз. Әнә шуңа да, егетләр, әлхәмдүлилләһ, шөкер итегез. Благодарите Аллаха. Что Аллах вернул нам на нашу религию. Аллаһның безгә, сезгә динле итүе, динебезгә кайтарганы өчен, әлбәттә, шөкрана кылырга тиешлебез. Һәм, әлбәттә, инде барыбыз да беләбез. Аллаһы Тәгалә сезне, безне бәхетле итәр өчен, кайсы юл уңышлылыкка ирештерә икәнлеген күрсәтер өчен, әлхәмдүлилләһ, пәйгамбәре Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмне җибәрде. Менә, карагыз, пәйгамбәребезне тәккә генә җибәрмәде. Сезгә, безгә дөрес юлны күрсәтер өчен, кайсы юл безне уңышка, уңышлыкка ирештерә икәнне аңлатыр өчен, күрсәтер өчен Аллаһы Тәгалә сезгә, безгә Әнә пәйгамбәребезне җибәрде. Ә без бүген кызганычка каршы баягы әйткәнем шикелле пәйгамбәребезгә түгел, башкага мөрәҗәгать итәбез. Әнә һаман шул ата-бабаларыбыз дип, субханалла, аларның сүзен сөйлибез, аларның юлын тотарга тырышабыз. Ә безнең өчен үрнәк алырдай, иярердәй кешебез пәйгамбәребез, аның сәхабәләре. Әнә шуңа да әйтәбез, динне пәйгамбәребез, аның сәхабәләре аңлаганча без тотарга тиешлебез, аңларга тырышырга тиешлебез. Чөнки пәйгамбәребез нәрсә диде? Мин сезне диде, көне төне көн кебек. Төне көн кебек. Ачык, чиста тукмакта юлда калдырдым ди. Хатта борылышларда ташын да калдырмадым ди. Менә бит карап торсагыз, машиналар килә дә бер урында борыла башлый. Әйтәйек, разворот ясый. Менә шушы борылмада вак-вак ташлар җыелып китә. Әнә шул ташларны да, ди пәйгамбәребез, әйтә, мин ташларны да тазарттым, калдырмадым, ди. Әнә шуңа да пәйгамбәребезгә, әлбәттә, һәркем салават көнен, төнен әйтергә тиеш. Әлхәмдүлилләһ, шушы пәйгамбәребез өммәтендә булуыбызга шөкер итәргә тиешлебез. Әлхәмдүлилләһ, дөрес, менә инде бая әйткәнемчә, меңләп-меңләп ничә буын бер генә мәртәбә булса да тәүбәгә килмичә үлеп киттеләр, көферлектә киттеләр дибез. Ә бүген карасак, бүген дә шуннан ерак түгелбез бит. Бүгенге менә шушы мәчетне мәчет дип белмәгәннәр, Коръәнне Коръән дип белмәгәннәр, пәйгамбәрен онытканнар, Коръәнен, сөннәтен онытканнар да бит бер генә мәртәбә әзмени безнең арабызда. Баягы әйткәнем шикелле, бер генә мәртәбә булса да сәҗдә кылганнар. Кылмаганнар. Бер генә мәртәбә булса да ураза, бер көн ураза тотмаганнар. Эшләгән хаталары өчен үкенмәгәннәр. Аллаһы биргәнгә шөкер итмәгәннәр бүген дә меңләп, меңләп. Менә шулар турасында, әлбәттә, һәркем уйланырга тиеш, фикерләргә тиеш. Шуларга хәлдән килгәнче, хәлдән килгәнче матур гына итеп аңлатырга тырышырга тиеш. И я сегодня хочу, вот, Ансын, вот это слово хочу на русском.